Tatar tili ул бик бай тел. Нихал, пипица мама. Әннекәем Фәриде. Моем, нихалсың син? Мин сине маталамыйммы? Син давай маму не расстраивай, кайтмайым, бармайым диме. Салам алей, нихал. Сөйләм теленең үзенчәлекләре дә бик күп. Сән инде килеп җиттегез инде Казанга дим, әйе. Юкмы әле? Әйе, шул әйе. Казан бит инде ул ярак, әйе. Бисәкләт белән генә барып булмый, мен дә шулай дип уйлыйм, әйе. Дениз Бадретдинне тыңлыйбыз инде, әйе. Чәчәк Гарсада һаман тыңлыйбыз инде, әйе. Әйе, ямлы җырлы, ямлы, хуш. Әйе. Низаметдиннәргә инде салам әйт, әйе. Күрешербез, әйе. Гүбәдия пешерермен дип уйлаган идем дә, җумыркам юк икән. Кияү балакайга җигет булсаң җигет бул, бер дистә җыбырка алып кайт дип әйткән идем. Машина эшкичләрен югалткан. Җүләр инде, җүләр. Минем кызыма гына шундый җүләрләр очрый инде. Йөрәгәрне иштим. Бәхете дә булмады инде. Нәрсә булган минем кызыма? Укыды иш. Укыды. Училище булса да Казанда укыды иш. Нихал, эшләрең ничек? Инде мачы инде тагы. Ашарга пешерәм. Әйе. Эшти куйдым. Әйе, җума көн чумар куйган идем, хәзер эшти куйдым. Капустам да бар, әйе. Кыймак та куйган идем. Әйе. Хош. Пипица мама. Ничек хәлләрең? Үзебезчә туган телдә кәпләшәйек дим, пипица мама. Үз телебез шанты яхшы, пипица мама. Минем иремдә агылы, әйе, минем иремдә агылы. Әйе, мине гел мактый, питәсен мактый, әйе. Анасы гына мине мактамый, әйе. Улым Кәнәфәл нихал. Мин син кайтасың дип мунчалар яктым. Кыдыл бидрәләр белән әйе сулар ташыдым. Син кайтмайым дисең. Улым, Нәүфәл. Давай маму не расстраивай инде, улым. Улым, син теге кызыл тырнаклы Каринаны ташладың инде. Күршебездә генә кыдыл алма кебек кыз бар. Көне-төне бакча утый. Бармайым диме, кайтмайым диме. Улым, ул кызны алмаса, дивана буласың. Әнә бит күршеләр шундый килен алдылар. Кызыл бозаулар үрчетеп яталар. Ишеттеңме син али хәлләрне? Халиме, әйе, без бит Москвага менгән идек. Әйе. Тохирләрдә кундык, ишеттеңме? Аның бит иланнарын кыйнаганнар дир, каты кыйнаганнар дир. Да, бер бандитлар, бер бандитты кыйнаган дир. Әйе, хәзер безнең иланнар аларны кыйнарга баралар дир. Мин тәтәкле тәйнектән тәйтеп утырам, әйе. Аңградым, әйе инде. Айфон багалар инде безнекеләрдә шул. Айфон багалар инде. Әйе, Инстаграмда аккаунт ачкан идем, әйе. Әйе, пышный пәрәмәтләрне шунда фотога сугамда чыгарам, әйе. Да, көтем, синнән лайклар. Ярый моем. Әйе, лайкларыңны көтем. Хуш, ярый моем.